Мин Низамов Әнвәр Борһан улы 1924 елның 15 октябрендә Буа районы Югары Наратбаш авылында туганмын. 42 елның 23 августта сугышка алындым. Шуннан соң менә минем юлла, юлым. Горький, Горькийдән Мәскәү, Мәскәүдән аннан соң киттек э, сугыш су, турыдан туры хәзер менә бу сугышка кердем. Беренче мәртәбә менә шушы Курск дугада немецләр белән кара-каршы очраштым. Но бу сугышны аны һәрмәгезгә билгеле, табигать Тә, аны кешеләр дә бик көтеп алар. Менә монда, анда сугыш фәкать танклар да самолетлар сугышы булды, дөреслектә әйткәнчәктә. Менә шушы вакытта Гитлер беренче мәртәбә тигрларын безгә каршы җибәрде. Калын яңа танкларын, башка бронированный ителгән танкларын җибәрде. Ул бик көчле булды. Һәм ике жактан да авыр булса да, без бу сугышта әлбәттә, бу беренче мәртәбә сугышка керү урыны минем Курский дуганың Прохоровск дигән совхозында булды. Һәм без җиңдек. Аннан соң киттек дигән Харьков, Харьковка, Харьковтан анда Полтавага, Кировоградка, Менә шул Первомайскка шулай иттереп килеп җиттек. Днестргә, Днестрдән хәзер Белоруссиягә, Молдавиягә, Молдавиядән Румыниягә кердек. Румыниядән киттек Белоруссиягә, Белоруссиядән аннары соң хәзер килеп кердек Польшага. Менә монда Сандомир бар. Плацдарм 2 ай тордык анда, хәзерләндек. Менә шулай иттереп килеп җиттек. Дрезденгә, Дрезденнән соң Дрезденне алдык. Аның миндә төшкән карточкалары да бар. Берлинны штурмлап алганнан соң һәр күчтек, Эльба елгасына килеп җиттек. Анда американецлар белән монда очраштык. Американецлар очрашканнан соң фронт өзелде, фронтлар бетте. Менә шуннан соң хәзер киттек Чехословакиягә, чөнки Чехословакия халкы үзләре җыя алмагач, безне чакырганнар иде. Без ни һәм Чехословакияне 10 майда тулысынча азат итеп бетердек. Мин үзем 29-нчы зенитный дивизия составында хезмәт иткәнлек белән безнең бик каты дивизиябез көчле, бөтен кораллар да яңа, машиналар да яңа. Шофер булдым күп вакытта. Кирәк булганда зениткә дә алмаштырадыр идем. Вот, основной шофер булып эшләдем мин. Нинди машина җиттегез? Dodge 407 Америка машинасы. Менә монда мин, минем машина. Дрезден дә төшкән фотография бу, үзем төшердем, әлбәттә, әлдә саклана. Менә монда үзенең командир, менә татар малай, татар капитаны әйтте, Фәргатдинов, Башкортстан татар, бу татар. Безнең Помпотихи ул полкның. Так, менә дә ниләр бар штабный кирәк. Менә иптәш бар да иптәш малайлар алар. Бу беренче сугышта кадаучы бу беренче татар малае. Менә хәзер бу ди Казанда парк, Җиңү паркында анда памятник ачалар, аны беләсез булыр инде. Яраландыгызмы? Мин контуженный гына булдым, бик көчле, мин начар ишетәм хәзер дә. Сугыштан соң әле мин 2 ел хезмәт иттем, Австриядә Кремль шәһәрендә тордым. Тордым. Без оккупированный войска идек, чөнки без анда тәртип сакладык. Мин кайттым 47 елның август аенда. Сугыштан соң мин кайтканнан соң 10 классны бетергәнлек белән бу вакытта әле укытучылар юк иде, и мине сразу укытырга алдылар башлангыч класска укытырга. Шуннан соң Менә шушы авылда. Шуннан соң мин укыттым һәм кердем педагогия институтына һәм укып педагогия институтын тәмамладым. Аннан соң инде Түбән Наратбашында җиде еллык мәктәбендә һәм Суксу еллык мәктәбендә 8 ел директор булып эшләдем. Ана Күрени мәктәбендә һәм Яңавылда шулай иттереп 36 ел минем стажым бар педагогический. Кайчан төшкән ул аккура, мин кәгазьгә язып бардым. Ул кабинетта, машинада бит ул беркая китми. Укыган чакта өйрәнеп, аны моны күз ябып белә идем инде. Менә шуңа күрә Германия җиренә кергәч, бер аппарат таптым мин, Сейсикон. Аны мин алып кайттым да әле. Хәрбәттин тузып, Сейсикон дигән маркалы. Менә шул аппаратны таптым мин. Менә шул иптәш малайлар, әле моның яртысы гына калганнары ул вакытта әле кем уйлаган инде без картаербыз дип. Да, да. Аннан соң югала башлагач, аны монда куйдым мин. Анда күбе иптәш малайлары. Моны молодец таби, карады син. 5 мәңгелек истәлек. Кемнең? Ә? Нәрсәне? Кымналар үзләре машина белән Казаннан килгәннәр.